Хайырлы күн, добрый день. Без Татарстанда Курбан бәйрәменә әзерлек буенча матбугат конференциясенә җыелдык. Наша пресс-конференция посвящена подготовке и проведению Курбан байрама в Татарстане. И наши гости, Равиль Хазрат Зуфаров, заместитель муфтия Татарстана, Казы Казани, Булат Хазрат Мубараков, начальник отдела по вопросам шариата Духовного управления мусульман, Марданов Булат Раифович, генеральный директор благотворительного фонда «Закат» Духовного управления мусульман. Біздің матбугат конференциясы екі дәулет тілінде де бара. Я представляю слово Равиль Хазрату. Равиль Хазрат, сіз быйылға Курбан байрамының тәртибі хақында сөйлеп кетсеңіз еді. Порядка проведения Курбан байрама расскажите, пожалуйста. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин вассалату вассалам ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İndi qadrli xizmətdaşlar, dostlar, indi ruxsat etiniz evvelen hürmetli müftiyimizin Kamil Hazret Semigulli'nin selamlarını sizlerge tapşırığa. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İndi bik yakın bulup kaldı. Jideken gene mübarek olan Zilhicce ayımız kirdi. İşinci günü, onuncu gününde Allah kuşsa bütün Müslüman gavam, bütün ilimiz kitken zor beyramımız, Kurban beyramımız, Kurban ayetimiz kitile. Bu yıl indi o bizden 20. İyulga doğru ile Allah Teala nasip etse. Bu günü indi elbette tüzümsüzlenip kitabız, kardeşlerimiz kite, iyilikler, izgilikler kılırga, Allah Rabbimizga yakın vasiyetli bulurga. Hem indi tertiplerge kelgen vakitta bizden indi gayet namazı okılacak. Şulay təqdim etілі, qiyаш çıqqandan soң yartı saat uzğaç. Mesela şul qiyаш çıqışqa beylere öşte. 20-sini Qazan şəhərində alsaq, əgər də qarasaq, qiyаш 3 saat 27 minutda çıqa, qayıt namazı 4-də oqıla. Mesela Aktanışda o biraz özgərək, anda 3 saatdə 7 minutda çıqa qiyаш. Şuna beylere öşte bula. Mesela iski çüprələyə qarasaq, 3 saat 39 minutda çıqa. Şuna indi jirlikte, şuna yartı saatini qoşup, gayet namazlar ötkərəbiz inşallah. İndi Qazan şəhərimizə kelgan vaqtda, indi gayet tərtiblərinə kelgan vaqtda 2 saat 30 minutda ertəngi namazını oquybiz inşallah. Həmin də 2 saat 45 minutdan 4-cü yartı rəkətlə Qur'an oqub olacaq. Xalqqa motor etib Qur'an tilavat qılınır, oqulur inşallah. 3 saat 30 minutda bizden indi Kurban ayetinin vaazı başlana. Hem indi o yartı saat devam etip saat 4'te inşallah Rahman birgelep gayet namazları okuyubuz. Gayet namazından sonra indi 4 saat 5 minutta Arapça hutbası okula inşallah. Sonra indi Kur'anlar okuyup dağalar kılına. Hem 4 saat 30 minutta bizden beyramımızın bu ilişi tamam bula. Hem indi birgelep Allah Rabbimizin rahmetlerine şükrana kılıp kurbanlarımızı çalarga inşallah yönelecekbiz. Приветствие нашего уважаемого муфтия Камиль Хазрата Самигуллина. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. И 20 числа июля мы ожидаем наш байрам, праздник Курбан Айты. И утренний намаз у нас начнется 2 часа 30 минут, 2 часа 45 минут и 3 часа 30 минут будет читать Коран. И 3 часа 30 минут начнется проповедь гаит намаза. И 4 часа будем читать гаит намаз, иншаллах. 4 часа 5 минут будет проповедь на арабском языке. И будет читаться Коран, будет делаться молитва. И 4 часа 30 минут и начнется жертвоприношение. И в этом году коронавирус от нас не ушел. Будем соблюдать дистанции, маски, молитвах, намазе, мечетях. Не более 100 человек в помещении. Будем соблюдать дистанции, молитвенный коврик. И которые наши братья не будут умещаться в мечети, они будут читать около мечети. И слышать через громкоговорители проповедь и намаз, проведение намаза. Рахмат. Рахмат, әлі сұрауларымыз болар. Шираттағы сұрау Булат Марданов па.
Булат Раифович, расскажите нам, пожалуйста, о благотворительных мероприятиях, хайрия мәсьәләләре хакында сөйләсәгез иде. Рахмат, ассаламу алейкум, хәерле көн. Быел Закат Хайрия фонды гадәттәгечә Корбан гаете уңаеннан берничә чара үткәрергә ниятләп тора. Беренчедән, ул әлбәттә мохтаҗ гаиләләр өчен һәм социаль учреждениелар өчен корбан итләрен тарату. Быел без 25 тоннага якын ит таратырга дип планлаштырып торабыз. Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, бу инде республикабызның аз керемле, күп балалы, авыру балалар тәрбияләүче һәм тулы булмаган гаиләләр өчен, шулай ук ялгызлар, ятимнәр һәм башкалар өчен, һәм шулай ук социаль учреждениелар, мәсәлән, Анжела Вавилова исемендәге хоспис, 1-4 санлы интернатлар, инвалид балалар тәрбияләүче ата-аналарның җәмгыятьләре һәм башкалар һәм диния нәзарәтебезнең уку йортлары шәкертләренә һәм республикабыз территориясендә урнашкан барлык төзәтү колонияларына да ит тарату планлаштырыла. Моннан тыш, без синең белән дип исемләгән хәйрия акциясын игълан иттек. Корбан гаете уңаеннан 2 авыру бала өчен акча җыю күздә тотыла. Беренче бала ул 12 яшьлек Артур Закиров. Бу малайда ДЦП һәм симптоматик эпилепсия диагнозлары бар. Тернәкләнү курсының бәясе 60 000 сум. Икенче бала ул Чулпан Әхмәтшина, аңа 10 яшь, кызда шулай ук церебраль паралич, гидроцефалия, эпилепсия. Чулпанның тернәкләнү курсы 100 000 сум тәшкил итә. Әлеге балаларга ярдәм итү өчен безнең рәсми сайтыбызга zakatrt.ru сайтына кирип мәгълүматны алырга мөмкин. Һәм мохтаҗны ашат хәйрия акциясе әлеге башлангыч кысаларында теләгән һәр кем безнең фондыбыз аша аз керемле гаиләләргә ярдәм итә ала. Ягъни безнең фондыбызда сарыкка заказ биреп, корбан чалдырып, ул итне тулысынча мохтаҗларга тарату мөмкинлеге бар. Бер сарыкның бәясе 10 000 сум. Теләүчеләр 225-30-22 телефон номеры буенча шалтыратып, барлык мәгълүматны алырга мөмкин. Моннан тыш, Гарафәт көнендә, ягъни 19 июль көнендә без Казанның берничә мәчетендә ураза тотучылар өчен ифтар оештырырга ниятлибез. Бу чараларыбыз Роспотребнадзор идарәсенең барлык таләпләренә туры китереп эшләнелә. И на русском, наверное, да, нужно продублировать. В этом году благотворительному фонду «Закат» удалось привлечь неравнодушных мусульман, меценатов, спонсоров, и мы планируем в дни Курбана раздать порядка 25 тонн жертвенного мяса для нуждающихся семей и социальных учреждений Республики Татарстан. Помимо этого, планируется обеспечение жертвенным мясом всех образовательных учреждений Духовного управления мусульман Республики Татарстан и завоз жертвенного мяса во все исправительные учреждения на территории нашей республики. Когда мы говорим о социальных учреждениях, это такие учреждения, как, например, хоспис, детский хоспис имени Анжелы Вавиловой, школы-интернаты, общество «Жизнь без диабета», психоневрологические диспансеры и другие. Помимо этого, у нас объявляется акция «Ты не один», без синең белән в поддержку 2 тяжело больных детей. Один из них — это 12-летний Артур Закиров. У мальчика ДЦП и эпилепсия симптоматическая. Стоимость реабилитационного курса составляет 60 000 рублей. Второй ребенок — это Чулпан Ахмедшина, ей 10 лет. У девочки также церебральный паралич, шунтирование, гидроцефалия, эпилепсия. Очередной курс реабилитации для Чулпан стоит 100 000 рублей. Со всеми
способами оказания помощи можно ознакомиться на нашем официальном сайте zakat.rt.ru. Помимо этого, у нас уже идет благотворительная акция «Накорми нуждающегося» по сбору средств на заклание жертвенных животных. То есть любой желающий может заказать в нашем фонде «Закат» заклание барашка и раздать полностью мясо. То есть наши сотрудники помогут вам раздать жертвенное мясо нуждающимся слоям населения. Стоимость одного барашка у нас 10 тысяч рублей. Можно позвонить и получить по телефону 225 33 22 и получить консультацию. И по нашей традиции в день Арафа, то есть накануне Дня Курбан, 19 июля, мы планируем провести ифтары для постящихся в нескольких мечетях города Казань, естественно, с соблюдением всех требований управления Роспотребнадзора. Спасибо. Рахмет. Вот, хазрат, сізге сұрау еді шариғат жағынан қарағанда құрбан шалу рәвіші тәртібі хақында сөйлесеңіз еді. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхаби аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Белгілі болғанша Құрбан байрамы ел сайын Зулхиджа айының 10 күнінде белгіленіп уза. Быйыл 2021 елда Құрбан байрамы 20 июльгә туры килә. Құрбан сүзенең гомумән килеп чыгышы турында сөйләгән вакытта ул гарәп сүзе каруба сүзеннән алынган, ягъни гарәп телендәге каруба фииленнән алынган нәрсәне аңлата, ягъни якынаю мәгънәсендә, ягъни бу корбан шалып Аллаһ Тәгаләгә якынаюны аңлата бу термин. Инде нисап турында сөйләгән вакытта Татарстан мөфтиятенең казыйлар шурасы карары белән корбан шалу өчен нисап күләме барлык чыгымнардан һәм әҗәтләрдән тыш 36 мең сум күләмендә билгеләнде. Ягъни кешенең артык 36 мең сум акчасы, яисә акчалата булсын, яисә башка матди милек булсын, матди милек рәвешендә булсын, әгәр дә ул артык икән, әҗәтләрдән артык икән, ул вакытта корбан шалу мәҗбүри санала. Шуны да әйтергә кирәк, ул бик әһәмиятле, игътибарыгызны җәлеп итәсе кирәк. Корбан шалган вакытта иң беренче шуны белергә кирәк, ул һәрбер кешенең шәхси җаваплылыгы. Ягъни гаилә исеменнән шалырга ярамый, корбан кабул ителми ул вакытта. Ягъни гаилә исеменнән шала икән, корбан кабул ителми. Аннары быел минем исемнән булсын, икенче елга синең исемнән булсын дигән вакытта да ул да дөрес түгел. Чөнки һәрбер елны әгәр дә кеше ул милеккә, матди милеккә, нисап дигән матди милеккә ия икән, ул вакытта ул шалырга тиеш була. Ягъни ул әти кеше булсын, ул әни кеше булсын, ул бала кеше булсын, ягъни ул балиглыкка ирешкән икән, ул вакытта шалырга тиеш була. Ягъни гаиләдә кемнең нисабы бар икән, ул шалырга тиеш була. Менә шуны әйтмәкче булам. Һәм дә нинди сорауларыгыз булса, сез бирерсез иншалла. Продублирую на русском языке. Значит, Курбан байрам ежегодно отмечается в 10-й день Зулхиджи. В этом году дата выпадает на 20 июля 2021 года. Если говорить об этимологии этого термина, то это арабское слово, курбан арабское слово, которое происходит от арабского глагола каруба, который означает приближение. То есть курбан – это приближение ко Всевышнему Аллаху путем жертвоприношения. И если говорить о нисабе, то по единогласному решению Совета Каза Думарта размер нисаба для совершения курбана в этом году определен в размере 36 тысяч рублей. Нисаб курбана – это свободные за вычетом долгов средства. Это очень важно, что любые материальные средства не обязательно в денежном выражении. То есть если у человека есть излишек материальных средств, которые равняются по своей стоимости 36 тысячам рублей, этот человек обязан делать курбан, совершать жертвоприношение. И вот обладание которыми, вот эти средства, обладание которым делает для мусульмана обязательным совершение жертвоприношений в дни курбана. То есть мусульманин обязан совершить жертвоприношение, если он имеет в наличии 36 тысяч рублей, и в денежном, как в денежном выражении, так и в выражении любого другого материального имущества.
Тут также необходимо продублировать тоже то, что я сказал на татарском языке. Если человек делает от имени семьи жертвоприношения, это не принимается, потому что это индивидуальная обязанность каждого человека. Жертвоприношение, курбан, индивидуальная обязанность каждого человека. То есть от имени семьи не получится. Необходимо делать каждый год, если ты обладаешь этим нисабом, необходимым количеством материального имущества. В семье бывает так, что несколько человек делают курбан, делают жертвоприношение. Недостаточно будет, допустим, если у мужа есть нисаб, он обладает нисабом. Если жена обладает нисабом, то это отдельно обязанность мужа и отдельно обязанность жены и так далее. И так далее. В принципе, на этом все. Если какие-то вопросы уточняющие есть, то, пожалуйста, задавайте. Рахмат, спасибо. Какие вопросы будут? Пожалуйста. Хайырлы күн, Гадел Ахмаджанов, Татар-Информ. Менә Булат хәзрәт, сезгә сорау, мы как раз таки акча турында сөйләштек. Менә ул 36 мең сум күләмендә билгеләнгән, ул елдан-ел артуы күзәтелә инде аның. Бу кайдан чыгып билгеләнә? Бу яшәү минимумыннан чыгып билгеләнәме? Юк, яшәү минимумнан түгел. Без билгеле булганча валюта төшенчәсенә карыйбыз. Валюта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям заманында булсын, яисә Ханафи мазхабы буенча булсын, бездә валюта алтын һәм көмеш билгеләнгән валюта буларак. Һәм дә менә бу көмеш бәясеннән чыгып, без аны билгелибез. Ягъни 200 дирхам буларак, ягъни без грамнарга күчергән вакытта ул 595 грамм чамасы була. Центробанк сайтына керәбез, 1 грамның, ягъни көмеш бәясен карыйбыз, 595-кә тапкырлыйбыз, менә бу була нисапның күләме. Менә сез әйттегез инде, гафу, гаиләдә берничә кеше корбан чалырга мөмкин дидегез, әйме? Әйтик, ир белән хатынның бюджеты уртак икән, һәм аларның артык акчалары 36 мең сум күләмгә генә туры килә икән. Бу очракта нишләргә? Ир генә чаламы? Монда теге фитр садакасы булган шикелле, барыбер анда һәрбер кешенең күпме күләм керткәнен һәрбер кеше белергә тиеш. Менә ул уртак бюджет, ләкин барыбер күпмедер күләмдә ул ирнеке була һәм күпмедер күләмдә ул хатынныкы була. Менә шуннан чыгып, ул үзенең нисабын санарга мөмкин. Рахмат. Альфред. Менә монда Мәскәүдә бит безнең онлайн намаз булачак инде. Нишләп ДУМРТ гадәттәгечә үткәрергә булган. Анда Россиядә 100 кеше булырга тиеш. Кемне тикшерәчәк? Милиция торамы, анда 100 кешенең маскасы бармы? Нинди тәртибе була? Һәм менә бу яңа запретлар күренмиме, мәсәлән, шул Лейла Фазлиева штабы тарафыннан? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инде Мәскәүгә килгән вакытта инде алар шулай хәл кылдылар. Рамазан гаете дә шулай, Корбан гаете дә шулай хисапладылар. Инде андагы үзләренең хәл-әхвәлләрен әйбәтрәк беләләрдер. Безгә килгәндә Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәала рәхмәт илә кайсы бәндәсенә ризыкны тар кыла, кайсына киң кыла. Безләргә Аллаһка шөкер, әлегә тыюлар күренми. Китәбез, мәчет мәхәлләләребездә шулай тәртипне саклап, ковид буенча маскаларын киеп, чөнки без бу нәрсәгә күндек инде. Бу китә алмаган кунак кебек булды. Хәзер инде 2 ел янәшебездә әйләнеп йөри. Ышанмадык та, чили дә башладык, күрдек тә, ышандык та. Без инде әлегә хәтле дә шул дистанцияны саклыйбыз. Шул ук маскалар киелә. Моны таләп итәбез хәзрәтләрдән, имамнардан. Имамнар шулай ук таләп итәләр халыктан. Без инде моңа өйрәнеп бардык. Шуңа мондый шартларда намаз уку, ара калдырып бастыру, бу инде безгә гадәти булган нәрсә, авыр түгел. Шуңа инде әйтелгән икән, кушылган икән, без шулай эшлибез. Чөнки бу безнең сәламәтлегебез өчен. Халык өчен җавап бирәбез. Шуңа ара калдырып басабыз, маскаларны киябез. Урамда инде Аллаһка шөкер җәй челләсе, җылы, җәйнең уртасы, әле урамда булгананың рәхәтләнеп сафа сулап намазын укый. Тагын да күңеллерәк булган иншалла. Аны кем полиция карыймы? Безне инде Альфред туган тикшерүчеләр җитәрлек, Аллаһка шөкер. Карап торалар тиген. Безнең бөтен эшебез кеше күз алдында. Мәчетләребездә дә теләгән кеше килеп карый ала, тикшерә ала. Без инде шул тәртипне сакларга тырышабыз. Аллаһ Раббыбыздан сорыйбыз, шул бәләләр китсен инде бездән дип. Тагын бер сорау, менә бу күпме кеше хаҗга бармый калды бу ел, анда күпме теге шорт-листта
неде тұрғанда барға һәм аларның язмышын инде келесі елға манда ничек Мына инде хаҗга килгән былтырда булмады бит инде. Әй, хаҗга килгән вакытта бит инде без чама беләбез, безнең Россиягә 25 мең квота бирелә бит инде. Шуны халык мөселман хаҗга бара дип. Татарстаныбызга килгән вакытта да безнең 1800ләгән квота бирелә иде. Шуны халык хаҗга бара иде, хаҗ кыла иде. Менә шул чама була инде. Мәхрүм булып, быел да Аллаһ Раббыбызның бер сынавы, шулай анда юл ябылды. Әмма ләкин Аллаһ Тәала ниятләребезне дөрес кылсын, ниятебезгә карата әҗерләрен, хәсәнәтләрен насыйп итсен. Менә быел түләп куйган кешеләр булдымы быел? Түләп быелга инде түләп куйган кешеләр юк, чөнки кетелде, билгеле түгел иде. Әмма ләкин әзерлек барды. Кайчан шундук рөхсәт була, юллар ачыла, шундук әзер иде. Думырты хаҗ да безнең әзер булып утыр, хәзер булып торды. Чөнки бу билгесезлек. Аллаһ Тәала рәхмәте белән җиңеллек насыйп эйләсен. Рахмат. Дилбәр. Хәерле көн. Дилбәр Гарифовна, Шәһри Казан. Сез нисап күләмен 36 мең дип әйттегез. Шунда ук акчалата да һәм матди байлык та шунда керә. Мәсәлән, хатын-кызның бит инде йөзекләре, беләзекләре, алкалары күп алтын. Ул да менә шуңа керәме, шул матди байлыкка? Керә. Аның белән бергә санарга кирәк. Фитр садакасын да шулай ук, закатны да шулай ук, теге корбан нисабын санаган вакытта да шулай ук. Ягъни нисапны түләү механизмы ул бүтән малга бәйле булган, милеккә бәйле булган гыйбадәтләрне берләштерә. Менә бу бер механизм. Ягъни нисапны санауның механизмы бер төрле була. Беләзекләрне нитәбез. Ләкин ул алтын булырга тиеш, яисә көмеш булырга тиеш. Ягъни бриллиантлар алар нисапка керми. Бриллиантларыгыз бар икән. Әйе. Анда билгеле бөтенесе. Әйе. Менә монда инде китерелгән исемлек сарык чалырга мөмкин дигән, үгез, буйвол дигән дия индеме башка илләрдә. Ләкин әле ул сарык чалдыңда ул бит хәләл дигән сүз түгел, аны ничек чалуга карый һәм бу сарыкның инде шартларда каралуы күзуында тотылаймы? Әйтик, мәсәлән, сарыкны без шәригать кануннары буенча чалдык ди, барысы да яхшы ди, белгече чалды ди, ләкин сарык үскән вакытта җыен бакыш әйберләр ашап үсәргә мөмкин. Мәсәлән, безнең авылда теге яшерен батырын түгел бер сарык бар име? Ул теге кичкенә чебине күрсә, канатына баса да ашап ата инде. Менә ул сарык бит инде хәләл була алмый. Ул не кыямәт сарыгы дип атыйбыз андый сарыкларны. Бүтән нәрсәнең табигаты үзгәрә бүгенге көндә, кызганычка каршы. Ул мәсьәлә бар, аның турында күп итеп сөйләргә мөмкин, ләкин ул итенә тәэсир итми, хәләллегенә тәэсир итми. Нәрсә ашаган, хәтта юк әйтмим, чөнки аны сразу заголовокларга керә. Просто әйтәм, ул хәләллегенә берничек тә тәэсир итми. Соңдан бисмилла әйтеп чалынган булсын. Зинат. Да, пожалуйста, конечно. Извините, пожалуйста, вот у меня такой вопрос, сейчас скажу, вот в пресс-релизе написано, что в этом году фонд «Закят» планирует раздать около 25 тонн мяса, жертвенного мяса. Скажите, это будет все татарстанское, животные будут татарстанские или из других регионов? Это первый вопрос. И второй вопрос у меня к Равиль Хазрату. Равиль Хазрат, скажите, пожалуйста, а есть ли такие данные у ДОМ, вот сколько всего в прошлом году было мяса роздано, жертвенного мяса, включая, конечно, фонд «Закят», но вообще вот примерно вот какие-то такие данные. Булат Хазрат, башта сез әйттегез. Сначала вы, наверное. 25 тонн жертвенного мяса. Основная часть, конечно же, наша местная скотина, татарстанская. И там нужно отметить, что все поголовье у нас чистое, то есть под контролем управления ветеринарной службы и со справками, со всеми прививками и так далее. Завозные? Завозное мясо. Все мясо. Нет, какая часть вот татарстанская? Хотя бы, да, примерно. Слушайте, ну, большая часть наша, конечно. В процентах я вам не скажу. И Равиль Хазрат по поводу...
насчет завозного тоже во всех районах муктасибатах вот собраний проходили там ветслужбы с имамами. Они про это говорили, объясняли нам болезнь, поэтому мы стараемся, и народ берет вот свое местное, покупает. А насчет сколько было жертвоприношений в том году, ну, приблизительно, если не ошибаюсь, 22 тысячи по республике овец. И еще большие там коровы, быки тоже делались. Вот примерно так было. Диялар турында ишеткән юк әлегә. Ул сездән ишетсәк кенә инде ишетсен. Менә безнең Казанда инде вазгыять аңлашыла, монда махсус кешеләр була иншалла торган име. Авыллардан да башка бит ситуация дигәндә. Анда мәсәлән шул ук бер имам ночилый аягында басып тора торган имам авылларда име. Ул сарык түгел үзендә тотып тора алмый, аны сарык өстерәп алып китә, шала башласа. Һәм тирә-якта ират күршеләр булмаска мөмкин авылда. Яисә бу очракта хатын кызга үзенә шалса ярыймы? Яисә инде урамдагы бер эш кеше абзыйны булып тутырып шалу кулайракмы? Юк, монда хатын-кыз үзе шалса да ярый. Проблема түгел. Шариат буенча ул шариат аны тыймый. Ягъни монда хакларыбыз бер тигез безнең. Тей кардәшебезнең что-то сарыклардан да чибешләр наши имамнарда чаккына тора. Аллага шөкер. Юк, бу авыллардагы вазгыять. Казанда безнең барсы да яхшы, имамнар да ух безнең баһадирлар. Авылларда алар бит инде үзегез беләсез. Авылныкылар әлхәмдүлилләх, Аллага шөкер. Сораулар, әйе? Бар сораулар. Казанда менә әйтелгән 16 махсус мәйданчык дигән узган ел районнардагы мәйданчыклар шулай ук билгеләнгән иде. Якынча булса да, бу ел анда язылган мөхтәсибәт белән килештереп кенә дигән. Исемлек юкмы районнар буенча? Микрофонга если мөмкин булса. Микрофонны кабызып мөмкин булса, җавап бирегез, пожалуйста. Илгәр без аны әзерлидек ул исемлекне, аеруча зур шәһәрләр. Ну, районнарда да бит инде хәер үз ниләрендә, дурларында чалалар. Шуңа күрә кирәксенмәдек. Әгәр дә кирәк булса, әзерләрбез. Рәхмәт. Дилбәр. Корбанлыкны күбесен чит төбәкләрдән кертелә. Әйеме? Кайбер белгечләр шул ук ветеринар идарәсе мәсәлән югыйсә әйтә, үзебезнең Татарстанда да сарыклар бик күп дип. Менә аны кем контрольдә тота һәм процентлап әйтеп буламы? Күпмесе Татарстаннан, күпмесе читтән кертелгән? Равил хәзрәт сезгә сорау. Сез җавап бирә аласызмы? Сез Булат хәзрәтсезме? Закат хәйрия фонды аша уза торган сарыкның күпчелек өлеше Татарстан сарыклары һәм алар Татарстанныкы булса да, читтән керсә дә, безнең аша уза торган һәрбер мал ветеринария идарәсе контролендә тора. Ягъни һәрберсенең прививкасы бар, һәрберсенең справкасы бар. Алар чиста дип әйтәбез. Гомумән республикада менә кем кайдан алып кайта, мин инде аны өчен җавап бирә алмыйм. Авылларда бит район җирлегендә һәр кеше үзе шала. Мин Татарстанныкы дип ышанам. Мәсәлән, районнарга килгән вакытта авыл халкы бит инде баштан ук табып куяны. Шәһәрдә бит инде гаять кенә акчасын түли дә чалдыра. Шулайрак, әмма ләкин алып кайтып уланы йортында бер атна 10 көн моторына тәрбияли, мотор иттереп корбанлыкка әзерли, шул бәйрәмгә, шул гыйбадәткә әзерләнеп тора. Моны күпме кешене генә беләм, алар безнең җирлектәге сарыкларны сатып алалар, шуларны әзер кылалар. Ягадан килеп шулай саткан күргәнем дә юк, ишеткәнем дә юк моны районнарда. Сүз Казан турында бара. Вә сез әйтеп киттегез, зәкатта бер сарык бәясе 10 мең сум дидегез әйме? Ләкин бу бит
тагын күбрәк Казанга карый. Авылларда шулай ук теге башта сез әйткәнчә алданрак саталар да аны, анда 5,5 меңгә дә китә, инде 6 меңгә дә китә. Көне якынлашкач анда 15-кә дә китә, 20-гә дә китә. Аннан соң башка дин кешеләре уйлый башлый. Гадәти 3-4 мең тора торган сарык корбан җиткәч 15 меңгә күтәрелә ди. Монда теге антимонопольный әйберләр дә бар бит инде. Менә моны сез дөрес уйлыйсызмы? Бу бит башка дин кешеләре мөселманнар турында начар уйлый башлый, арттырып саталар дип. Гомумән бит менә 36 меңдә диелгән, мин моның белән килешмим үзем шәхсән. Гомумән ничек инде син бит корбан аласың. Син бит Аллаһ Тәгалә каршында үзеңнең бурычыңны үтисең. Монда гомумән акча белән бәйләргә кирәкми. Һәм икенчедән без әйтеп киттек тәртибен, кагыйдәләрен. Ә менә шушы 36 мең сум артык акчасы бар ди кешенең. Хәтта гаиләдә берничә кешенең шушындый акчасы бар ди артык әйме. Ләкин алар корбан чалмаса, бу безгә кирәк түгел. Ди аларга нинди гөнаһ булачак? Рәхмәт. Булат хәзрәт. Сорау гөнаһ булачакмы? Әйе, гөнаһ булачак. Акча белән бәйле. Ни өчен? Чөнки кеше факир булса, ул мәҗбүр түгел корбан чалырга. Аның өчен шәригать аны бәяләп куйган һәм дә аны менә кем чалырга тиеш икәнлеген һәм кем чалырга тиеш түгел икәнлеген ул безгә санап күрсәткән. Ул шәригать. Ягъни монда ул дин бит теге безнең эмоциональный порыв кына түгел, ягъни безнең хисебез генә түгел, һәм дә безнең өчен нәрсә ул гаделлек, нәрсә ул гаделлек түгел икәнлеген санау гына түгел. Шәригатьнең күп гыйлемнәре бар, шәригатьнең күп фәннәре бар, һәм ул шәригатьнең фәннәре бөтенесенең үзенең бер методологиясе бар. Һәм дә менә бу шәригать фәннәренең берсе, ул да булса фикъ гыйлеме, правоведение дип әйтәбез инде аны, хукук гыйлеме инде безнең телгә теге якынлаштырып әйткән вакытта. Ул да анда да төгәллек кирәк. Һәм дә шәригатыбыз бу төгәллекне күрсәтә. Әгәр дә төгәллек булмаса иде, без билгеле булган кайбер дин әһелләре кебек мәчеткә бары тик бәйрәмнәрдә генә бара торган булыр идек, яисә гөнаһларыбыз күп булган вакытта гына бу дәрәҗәгә төшәр идек. Һәм бу төгәллекне безнең галимнәребез безнең өчен саклады, һәм бу төгәллекне без дә сакларга тырышырга тиешбез. Бу безнең өчен аманат. Бәяләр турында әйтсәм мөмкинме? Әйе. Сарык бәясе турында сорау бар иде башта. Закат фонды соңгы берничә ел дәвамында инде бәяне арттырмаска тырышты. Чөнки без үз эшебездә мөхтаҗларның да һәм ярдәм итәргә теләүчеләрнең дә хәлен күрәбез һәм аңлыйбыз. Һәм соңгы узган елга кадәр безнең фонд аша чалганда корбанның бәясе 8 мең сум тирәсе иде. Хәтта республика буенча инде бүтән урыннарда заказ биргәндә күпкә артыграк булса да. Шуңа күрә быел без соңгы көнгә кадәр суздык, тырыштык шул бәяне үзгәртмәскә, шул дәрәҗәдә тотарга. Ләкин базар мөнәсәбәтләре заманында һәм менә бу соңгы инде ел ярым бара торган пандемия шартларын исәпкә алып, без аңларга тиеш безнең бәя 10 мең сум, ул республика буенча карасак, уртача бәядән әз генә түбәнрәк тә хәтта. Казанны гына алсак, Казанда бәяләр бүген без анализ ясаган идек, 9-дан 12 меңгә кадәр аралыкта йөри, якынча. Шуңа күрә безнең бәябез уртача дип әйтәбез. Бу бер. Икенчесе, мәчетләрдә корбан чалганда, ягъни менә ире шәһәрләрдә дип әйтәм инде, мәчет аша корбан чалдырса кеше, бу мәчет бу очракта оператор ролен үти, ягъни кеше ул чалган итен килеп, билгеле бер вакытта килеп ала һәм үзе таратасы килсә тарата, аласы килсә ала, калдырасы килсә калдыра, инде үзе хәл итә. Закат фондының шарты бар, без бу барлык итне дә мөхтаҗларга таратабыз. Һәм өченчесе, без гарантия бирәбез, безнең сарыклар чалганнан соң 20-25 кило чамасы ит бирә. Моны да исәптә тотарга кирәк. Рәхмәт. Әйе. Сез әйттегез, корбанлык
9 мең, 10 меңгә дә, 11 меңгә, 12 меңгә дә бар дип. Менә кеше арзанрагын сайланып йөрсә, ул ничек дингә каршы түгелме ул? Арзанрагын сайлап йөрү. Әйе, Булат кызы, сез әйт. Юк, каршы түгел. Була. Теге артык әлбәттә зыгы гына чыгармаска кирәк. Әгәр дә арзанрагын эзләп таба икән, монда дингә ул берничек тә каршы килми. Монда мөһим булган, әһәмиятле булган һәм дә дөреслекнең шартлары, ул корбанның кабул ителүе һәм дөреслегенең шартлары ул да булса, ул шартларга туры килә торган, билгеле шартларга туры килә торган корбан хайванын чалу. Менә шул мәсьәлә. Ничек син аны әгәр дә халал акча белән, халал метод белән син аны сатып аласың икән, ул вакытта монда бернинди аерма юк. Син 9 меңгә алдыңмы, аны 10 меңгә алдыңмы, яисә 12 меңгә алдыңмы? Сатучы форсаттан файдаланып, бәяне киресенчә күбәйтеп куйса, ул да ярыймы рөхсәтне? Юк, монда рөхсәт, ләкин монда бит инде теге бәяләрне гомумән алган вакытта базар билгеләп куя. То есть рынок определяет очень часто, то есть рынок сам определяет стоимость вот этих товаров, да? И һәм дә күп вакытта арттыра алмый, чөнки аның янында тора торган сатучы бәлки арзанракка сата. Һәм дә ул шулай ук арзанракка сатырга мәҗбүр була. Ләкин ул бер үзе генә тора икән, ул аңларга тиеш, артык арттырырга ярамый. Бу дөрес түгел. Ул теге сату, алай итеп сату, ягъни шәригатыбызга туры килә, ләкин барыбер ул гөнаһлы була ала андай сатучы. Әйе, Гадил. Аннан соң бит инде безнең халыкта менә шулай, менә хәзер терелсәм, сәламәтлек өчен корбан чалыр идем диләр, бала тугач, менә бала өчен чалыр идем диләр. Бу бит нәрсәдер өчен чалу түгел, тиешлек, мәҗбүри булырга тиеш. Ул аны менә шуның өчен чалырмын ди. Бу беренче сорау, икенче сорау, менә электән әйтеп киләләр, күршеләргә менә шуның хәтле көләштем, ботын менә шушында бирдем, сыртын менә шушында бирдем, тегеңә муенын алып бардым, монса нәрсә бардым дип. Булай өйләшергә кирәк, бу мәҗбүриме, яисә инде кешенең үзенең теләге буенчамы? Беренче сорау. Нинди иде? Тиешлек буенча, теге шулай булса, шулай эшләр дип. Нәзер әйтеп салу. Нәзер корбаны ул айрым гыйбадәт, бу гыйбадәт белән бәйле булмаган гыйбадәт. Аны ул нәзерне, әгәр дә ул билгеле көнгә билгеләнеп куелмаган икән, ул вакытта аны кайчан чалсагыз да була, бу көннәрдә чалсагыз да була, башка көннәрдә чалсагыз да була, ләкин нисапка ия икән, иң беренче чиратта менә бу мәҗбүр булган корбанны чалырга тиеш була. Шулай ук акыйкы корбанына килгән вакытта да, ягъни бала өчен чалган вакытта да, иң беренче чиратта ул гомумән бала өчен чалу ул мубах булып санала. Мубах нәрсә дигән сүз? Рөхсәт ителгән, динебез буенча рөхсәт ителгән. Һәм дә баласы нисапка ия икән кеше, баласы өчен чала икән ул акыйкы корбанын, ләкин үзе өчен менә бу ваҗиб булган, мәҗбүр булган корбанны чалмый икән, ул вакытта ул гөнаһлы була. Иң беренче чиратта менә бу мәҗбүр булган корбанны чалырга тиеш була. Бу беренче мәсьәлә. Икенче мәсьәлә, әгәр дә бу динебезнең рекомендациясе 3тән 1 үзеңә калдырга, 3тән 1 сыйларга, кешеләргә аш пешерергә, корбан итеннән һәм дә 3тән 1 өләшеп чыгарга. Ләкин ул рекомендация динебез тарафыннан рекомендация рәвешендә шулай ук кала. Әгәр дә кеше фақиррәк икән һәм дә ел дәвамында ит сатып алырга планлаштырмый икән, ул вакытта үзенә калдырса, бөтенсен калдырса да гөнаһ булмый аңарга. Спасибо. Еще вопрос вот пришло по WhatsApp. Сколько в этом году понадобится в Татарстану жертвенных животных? Реальное время. Александр Артемьев. Да, сколько в этом году понадобится в Татарстане жертвенных животных?
Сколько надо? Какое количество потребностей? Равиль Хазрат, наверное. В прошлом году, как говорили, 22 тысячи баранов сделали жертвоприношение. Примерно такая, наверное, цифра будет в этом году. Һәм шулай ук бер сорау, менә бу ит мәсьәләсе буенча, әгәр дә мин берәр күршемә бирәсем килмәсә, ул бирәсе килмәгән кешегә бирү дөрес буламы диелгән. Минем аңлавымча, менә мәсәлән, авылда бит инде шулай ук хәзер дә кешеләрдә шундай әйбер бар, теге мохтаҗ кешеләр дә булмаган авыллар бар. Әйтик, берничә генә кеше авылдан аның аңа бирәсе килми. Бирәсе килмәгән кешеләргә, күршегә мәсәлән бирмәү дөресме дип әйтте сораганнар. Бу гомумән монда шуны аңларга кирәк. Бу мәсьәлә ул корбанның дөрестлегенә тәэсир итми һәм дә корбанның дөрестлеге белән бәйле түгел һәм кабул ителүе белән дә бәйле түгел. Чөнки ит өләшү ул бер гыйбадәт, ә корбан чалу ул башка бер гыйбадәт. Һәм дә итне өләшәсез сез иң хәерлесе, иң яхшысы фақиррәк булган, ягъни мохтаҗ булган кешеләргә. Әгәр дә мохтаҗ булган, әгәр дә күршегез мохтаҗ икән, аңарга өләшсәгез, ул иншаллах савапка ия. Әгәр дә бирмисез икән, сез савапны алмыйсыз. Ул савапны, әҗр савапны алмыйсыз. Менә шул мәсьәлә. Һәм тагын бер сорау, христиан динендәге башка диндәге кешеләргә бирергә ярыймы дип сораганнар. Әгәр дә мохтаҗ икән, ярый. Мохтаҗ икән, ярый. Яхшы. Сораулар бармы тагын? Нет вопросов. Рәхмәт барыгызга да. Спасибо.